Танылған қалам иесі Рамис Латыповның хикәяләре тупланган беренче китабы дөнья күрде. Отмый калган таң китабының тәкъдирендә әдәбият сөючеләр автор белән аралашып, автографлы җыентыклар ала алды. 158 битлек кесә китабын вендинг аппаратларында, Казан утлары нәшриятында һәм маркетплейсларда сатып алып булачак. Кыскалыкта осталык Рамис Латыповның яңа чыккан китабы турында да шулай диергә була. 158 битлек кесә китабында 4 хикәя, һәрберсе чын барлыкка нигезләнгән. Фәнис Җиһанша авторның язу стилен Әмирхан Еникинеке белән чагыштыра. Кеше белән шул ук вакытта җанварларның да психологик кичерешләре тәмле итеп үзенчә бирелгән. Мин аны хәтта Әмирхан ага Еникинең әсәрләре белән чагыштырыр идем. Рамис бәлки аны үзе дә сизмәгәндер, ләкин менә шул безнең аксакалларыбызның каләм почерге анда бик нык сизелде. Атылмый калган таң тәкъдирендә хикәядән үзек тыңлап, авторның иҗатын яратучылар шаян викторинада бүләкләр дә атты. Авыз ачу өчен җимешләр һәм әлбәттә өр-яңа китаплар. Рамис әфәнде китабын беренче тапкыр кулына тоткач, икенче китапны да кичекмәстән яза башларга кирәк дигән фикергә килгән. Искиткеч куанды. Тагын да китап чыгарасы килде, менә шундый алгатабыда китап чыгарырга кирәк дигән фикергә килдем. Беренче китап алганнан да бигрәк, менә мин китапны тышлаган күргәч, менә ул китапның инде чынлап та чыга билгеле булгач, иң куанганым шул вакытта булды. Чындырысын гына әйткәндә. Укучылар мәхәббәтен күптән яулаган Рамис Латыповның ниһаять аерым китабы чыгуына әдәбият сөючеләр дә бик канәгать. Менә Рамис үзе кызыклы кеше булгачтан, төпле фикерле, чарасы да бик кызык. Отмый калган таң җыентыгы татар әдәбиятының зур үсеш кичерүен исбатлап Рамазан аенда чыкты. Язучыбыздан киләчәктә тагын да матур-матур китаплар көтеп калабыз. Миләүшә Мусина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.